Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген атнаның иң матур, иң изге җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Дөньяда кеше гомерен кыю усуллары торган сайын арткан бер заманда аның кебекләр кешегә Аллаһ Тәгаләнең кабатланмас бер мөгъҗизасы итеп караучы шәхесләребез дә бар, шөкер. Россиядә генә түгел, бөтен дөньяга танылган шундый милләттәшебезне бүген студиягә кунак итеп чакырдык. Хайырлы көн, Альберт әфәнде. Хайырлы көн, кадерле дуслар. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт. Шундай зур шәхеснең аның үзенең кичкенә вакытында булгандыр инде. Без шундай һәр вакытта үзебезнең тыңлаучыларга әйтәбез. Булар менә заманында мәктәптә укыганнар, сез дә мәктәптә укыгансыз, әйме? Конечно. Мәктәпне әйткәнебезчә алтын медальгә тәмамлагансыз, әйме? Шуннан соң менә медицина юлын сайларга сезгә кем киңәш бирде? Үзегез бардыгызмы, үзегез таптыгызмы, әллә сезгә юл күрсәттеләрме, менә монда барасы, тегендә барасы дип? Ничек булды бу нигез сезнең? Ну, мен өстен бәләкәй шундый поселокта инде, Вихаревка дигән, Иркутская областьта. И анда особо информация аз иде. Поэтому шул юлны миңа күрсәтте минем әнием, потому что әтием үлде, мин 4 яшьтә идем. Әниегез генә үстерде сезне? Да, поэтому әниегез генә үстерде, поэтому, конечно, ул миңа әйрәтте инде шулай. Менә шулай благородный профессия шул врач инде, шул кешегә ярдәм итәргә, и поэтому мин шул юлга киттем инде. Табиб әлбәттә врач ул бик зур профиль, бик зур киң профиль. Ә менә нейрохирургия дигән әйбер ул без аның күбебез әле ишетмәгәнбездер, әйме? Нәрсә турында ул? Нәрсә ул? Нейрохирургия. Нейрохирургия ул бик шундый авыр эш инде, җиңел түгел эш, потому что без шли без, если по компьютерам говорить, это на процессоре. Главный процессор организмда инде ул головной мозг. Баш, кешенең башында, кешенең башы белән эшлисез. Да. Ә менә заманында бит әйткәнебезчә, сез нейрохирургия бүлеген балалар өчен беренчеләрдән булып Россиядә ачкансыз. Аңарчы юк идеме ул андай өлкә? Россия буенча. Россия буенча Мәскәүдә и Санкт-Петербургда иде. Шунда отделениялар. Поэтому Сибирьдә инде юк иде. Шу Сибирьдә инде мин беренче ачтым инде. Сибирьдә ашканнан соң сезне аннан соң Төмәнгә чакырулар ничек булды соң? Төмәндә бит сез махсус бер үзәкне җитәкли башлагансыз аннан соң. Мин бик каты эшләдем Иркутскида. Эш күрсәттегез, үзегезнең кемлегегезне таныдылар. Эш күрсәттем. Күп яздым. Фәнни мәкаләләр яздыгыз инде. Сезне таныдылар инде. Да. Дөньяда. Стал профессором 35 яшьтә. 35 яшьтә? Да, по нейрохирургии. Сез белүемчә кандидатлык диссертацияңызда вакытыннан алды якларсыз, да, естественно. Кандидат наук башынан булдым. Потом доктор наук булдым, профессор булдым. Ходай ярдәм бирде миңа. Әни ярдәм бирде, Ходай ярдәм бирде. И поэтому шулай булды инде. И бик каты эшләдем после этого. И мин изучал инде очень перспективное направление. Это инглиша булса, minimally invasive surgery. Это обозначает кисмичагина операция. Да, кисмичагина операция савничек. Шул направление мин развивать теминде. Сез бит әле кисмичагина түгел, бөтенләй хәзер менә мөгъҗиза тудырмакчы буласыз, әйме? Кешенең тәненә тимичагина операция ясап. Да, андай хәлдә була аламы? Фантастика түгел. Да, фантастика түгел. Мин тоже хәзер шул развиваем, что шундый да направление. И это бүгенге технологиялар позволяет. Мөмкин иш булып санала инде. Мөмкин иш. Ә менә бер чирак турында сөйләрсез, дөньяда беренче булып ана карнындагы баланың башына операция ясагансыз. Бу шулай мөгъҗиза бит инде. Тумаган баланың башына операция ясагансыз. Тумаган баланың. Нәрсәдән килеп чыкты һәм сез ничек моңа җөрьәт иттегез? Ничек йөрәгегез җитте моңа дип әйтмәкче булам. Ну, мин бит гомер буе шул нейрохирургия белән эшлим, поэтому ул минем эшем. Поэтому куркмадым инде. Почему? Потому что кисәргә кирәк как можно раньше. Уже когда иногда бывает так, что туган балага уже сын була кисәргә, да. Ана карынында вакыт кирәк. Поэтому мин уйладым, что яхшы була инде, если киссәм шушы вакытында, да. Технологиясы юк иде. Американецлар бик каты хотели
ясарга, но алар ясадалар бик кисәтергән технология бирә. Кисәргә баштан полностью. Гадәттәге шей инде, әйме? Да. Мин уйладым, ул бик травматичный иде. Кешегә, балага бик травматичный. Шуңа күрә мин уйладым, ничек ясарга кисмичә генә, да. Баштан хайваннар белән кистем инде. Эксперимент ясап. Барып чыкканнан соң тәвәккәлләдегез. Да. И потом менә шулай булды, бер кыз хатын табырга идем. И бала бик Мен шундый хәлдә калган, авыр хәлдә калган. Да. И мине бик каты сорады инде. Шул баланы сакларга дип. Бала сакланып калды. Беләм ул кадәр сен. Бүген дә исәнме бала? Да, хәзер инде 4 яшьле бала полностью здоровый, абсолютно. Бала проблем бернинди юк. Демәк, менә бер гомерне сакладыгыз, әйме? Да, Ярослав дигән исеме. Баһадирлаша, әйме? Да, булды, поэтому Аллага шөкер булды, Ходай ярдәм бирде безгә. Вот, и ул беренче операция мирдә беркем пока еще не может повторить. Тагын бер очрак турында сөйлиләр сезнең турыда. Сез бит инде легенда рәвешендәге бу өлкәдә. Сез операция ясый башлагач, сез операция ясатган больницада янгын куркынышы туган. Янгын ук түгел инде, ләкин янгын куркынышы булуы туган. Һәм шуннан сезгә әйткәннәр операцияны туктатырга, чөнки бөтен кеше чыга, ташлый, янгыннан сакланырга кирәк. Әмма сез шул вакытта үзегезнең операциягызны туктатмагансыз икән. Шул сүз дөресме? Да, булды бер мен бик малый нейрохирург булганда. Барокамера иде. Барокамера, бикийский барокамера, 90-е годы. Поэтому шунда бер пожар. Да, кичкене бала пожар булды инде шул. Кислород янды инде. Тезендә янырга кислород баллоннар. Прямо рядом иде. Да. А мин рядом соседняя операцияда ачтым. Мы ачтым инде. Тотындым операция опухну берге. Поэтому бөтен кеше куркты инде, шартлый дип хәзер. Бөтен полностью шартлый здание. И акырып киттеләр инде, давай спасайся, кто может. Кем качалар, шул качты инде. Да. Мин качан, мин шул калдым бала белән. И продолжил операцию. Ну, Ходай саклады, шартламады. Ходай тәгалә саклады, әйме? Сезне дә саклады, баланы да саклады. Да. Баланы да саклады. Врач инде ярамый пациентда. Үзе турында уйларга тиеш түгел дисез. Да, шлай. Беренче инде пациент. Балалар турында, авырулар турында уйларга тиеш. Да. Белүемчә, сез үзегез оста булып кына калмыйча, шул эшегезгә башкаларны өйрәтәсез. Менә мин белүемчә, безнең Татарстан президенты белән сөйләшеп, сез хәзер студентларны безгә үзегезнең эшегезнең серләрен өйрәтәсез икән. Бармы өметле җегетләр, кызлар? Да, бар. Президент, Татарстан президенты килде безнең прямо центрга, Төмәнгә, прямо үзе карап килде. Янарысын сөйләде. Безгә дә кирәк шундый кешеләр. Ничек аларны ясарга? Там проблем юк. Менә если ел анарысын ясады специальный программа впервые в России. Вот и статынды бергәнде безгә студентлар, и без арны укытабыз, анары катарабыз. Килгән төбәкләренә кирәдән кайтарасыз инде, әйме? Һәм аларны әлбәттә сез инде яңадан әле контрольдә тотасыз, чөнки алар сезнең әзерләгән белгечләрегез бит. Конечно. Андый мөмкинлекләр бар бигрәк тә хәзер. Да. Каждый раз киләбез, телефонда, сложные случайларны, полностью контакта. Һәм тагын бер яңалык, менә бу бүген телевизор караучылар белергә тиешләр дип уйлыйм сезгә. Россия президенты Владимир Владимирович Путин гына түгел, Россиянең атказанган табибы дигән исемне бирүче, әйме? Сезгә тагын Россиядагы 4 төбәк үзләренең менә шундый мактаулы исемнәрен биргәннәр икән. Димәк, сез аларга да Татарстанга түгел, менә шушы төбәкләргә дә үзегезнең ярдәмегезне бирәсез дигән сүз бит инде бу. Да, конечно. Кайсы төбәкләрдән алдыгыз? Нинди мактаулы исемнәр бездә? Заслуженный врач Российской Федерации, да, Татарстана, Ингушетии Республики, Карачаево-Черкесии и вот буквально позавчера Республики Осетия. Осетиядан да булды, әйме? Да. Биш республика. Ул бит тик торган түгелдер инде монда исем бирү, әйме? Кешенең гомерләрен саклауда катнашкансыздыр. Ул төбәкнең яшьләрен өйрәтергә үзегезнең кешегезне салгансыз шулайдыр бит. Конечно, бик күп эш ясадык, шул и больноларны терелтәбез, и укытабыз да, поэтому я думаю, булай.
Менә форсаттан файдаланып, Альберт әфәнде сездән сорыйм әле. Ул хәзер менә чыннан да бик күп кешедә яманчы шаурулар табалар дип инде, баладан башлап, менә үзегез әйтмешли, ана карынындагы баладан башлап, олы кешеләргә кадәр менә монда ширләр күп табыла. Күпкә китмәдем бу. Бу нәрсәдән дип саныйсыз үзегез? Менә үзегез шул ширләрне дәвалауда катнашкан кеше буларак. Ну, я думаю, причина күп. Бергә причина түгел. Факторлар бик күп түгел. Факторлар бик күп. Ашау да булырга мөмкин, һава да булырга мөмкин. Да. Стресс. Тоже. Тормыштагы стресс, да, тоже бик это. Ну и, конечно, диагностика, уровень диагностики бик яхшы хәл булды. Беленә башлады, да, беленә башлады, бик яхшы беленә башлады. Теге замандагы шикел эш авыртыда үлеп китте, баш авыртыда үлеп китте түгел инде, диагноз куйгылаш, теге яки бу нәрсә ачыклана инде. Хәзер бик күп КТ, МРТ. Демәк, теге больницага барудан куркып яшәмәскә кирәк, һәр вакыт тикшеренеп, беленеп торырга кирәк дип әйтәсез алар инде. Яшисең, озак яшисең килсә, сәламәт яшисең килсә, әйме? Сезнең гаиләгез дә сезнең профессиядә кешеләр. Шулар турында сөйләп китсәгез иде. Хатыныгыз, улыгыз. Минем бөтен семьям практически медицинада. Вот хатын минем Галина, ул заведующий кафедрой фармакологии. Тюмендә, Тюменский университет медицинский, да. Улыгыз? Да, ул укыта студентларны. Вот. Улым минем тоже китте, минем июль белә. Нейрохирург? Тоже нейрохирург, хәзер бетерә инде, аспирантура бетерә инде. Мәскәүдә Бурденко институт, нейрохирургический институтта бетерә инде. А кыз китте инде экономист булып. Ну, бөтенлексенә врач булырга дигән сүз түгел, бер икенче профессиядә ярый дигән сүз инде. Аннан соң дөньяда бик ябык бер оешма бар. Бөтен дөнья нейрохирурглары академиясе, әйме? Бик ябык дип әйтәләр инде, теләсә кемне алмыйлар. Анда 100 генә кеше. Шул 100 кешенең берсе сез татар. Россиядән бердән бер кеше дип әйтергә кирәк бу шартларда, әйме? Сез анда ни эшлисез? Ул ябык академияда. Ул бик ябык академия, анда 100 генә кеше бөтен дөньядан җыела инде. Бик каты сайлау бара. Вот поэтому анда бик ауыр алгергә инде. Необходимо бик зур эш кешеләр кирәк инде, танылырга кирәк. Да, поэтому мне посчастливилось. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Вот самое главное, конечно, ул укыталар. Өйрәтәләр шул нейрохирургиягә өйрәтәләр, әйме? Бөтен во всем мире өйрәтәләр инде нейрохирургия буенча. Заманча алымнарга инде, әлбәттә, чөнки нейрохирургия бит инде үсештә дигән сүз бит, әйме? Постоянно без йөрибез, укытабыз. Вот буквально бер атна мин тордым недавно Пакистанда и укыттым инде шул ничек менә кисәргә кешенең башын. Кешенең башына керергә, әйме? Пакистанда да андый операциялар ясый башлаганнар димәк инде, әйме? Они хотят. Эшләргә тырышалар, әйме? Эшләргә керешәләр, әйме? Поэтому бик күп инструкторлар килде бөтен илдән, Канададан, Торонто, Лондондан килделәр, шул Азиядан, Саудовскадан килделәр. Мин булдым директор курсы. Шул өйрәтү үзәгенә, әйме? Да. Әлбәттә, сезгә чират икәнен беләм, сезгә чират торырга сезнең кулыгызга эләгү өчен дип әйтәм. Чөнки сезнең турында легендалар сөйлиләр, иң өметсез, иң булмый дигән авырулар да сезнең кулыгыздан авырылып чыгалар, терелеп чыгалар икән, әйме? Шулай да менә беренче операциягызны хәтерлисезме? Беренче операция. Ул беренче мәхәббәт шикелле бит инде, ул бит истә калырга тиеш. Да, беренче операция бик авыр булды. Потому что не только бетердем инде, только бетердем институтны, прям беренче кен дежурство чыктым да, бер үзем. И шунда бик авыр кешене алып килделәр да, мен тотындым кисәргә. Ну, операционная сестра бик опытный иде, шул ярдәм итте инде. Шул ярдәм итте инде. Да, кисәргә. Ул вакытта бит аның 90-нчы еллар турында сүз бара торгандыр. Сез беренче әлем бетергәндә, ул вакытта технологиялар да ул дәрәҗәдә булмагандыр, әйме? Бернәрсә генә шул, конечно. Бер скальпель генә кулында. Но тем не менее, вот ясыйдык. Юк, менә мен шундый уңышның ул миңа бирде бик яхшы киңәш да, как развиваться дальше. Мин аңладым. Машинда вакыт булмаса иде, мин белмим ничек шул. Тормыш мәҗбүр итте сезне, әйме? Да. Тормыш мәҗбүр итте.
Менә шулай да уңышның төбендә менә әлбәттә оста куллы кеше булырга тиеш инде ул, чөнки кемнең кулыннан килә дип әйтәләр, кемнең кулы җиңел дип әйтәләр, кемнең кулы авыр дип әйтәләр име. Хирург әлбәттә беренче чиратта хирургтан. Тагын кемнәрдән тора? Бу операциянең уңышлы узуы, кешенең гомере коткарып калуы тагын нәрсәләрдән тора? Ну, Худайдан килә инде. Зурлап әйткәндә Худайдан тора, име? Да, Худайдан килә инде, бар да Худайдан килә. Аның кулы да эшли, яхшы нейрохирургның Худай бирсә инде. У пациентта яхшы состояниесе була инде. Командасында җыя инде ул инде үзенчә, име? Да. Чөнки командада кирәк бит әле. Сине аңлый торган, сүзсез дә аңлый торган, күз карашыннан аңлый торган, име? Обязательно. Әниегез турында сөйләгез әле. Менә әниегез кай вакытта менә балалар шуннан да теге ата-аналарын тыңламаска тырышалар күп очракта. Үзләренең сүзләрен тотарга тырышалар. Әти-әни әлбәттә үзенең баласын күбрәк белә бит инде. Менә сез дә әйттегез, әниегезнең киңәше белән бардыгыз дип әйттегез. Әниегез ул бу өлкәдәге белгеч идеме ул? Әллә гади генә бер кеше идеме ул? Сезне әлбәттә сезне яхшы белгән үз баласы булгач. Ләкин менә әниегез турында сөйләсәгез иде. Кем иде ул? Әни Факия, исем Факия инде. Бик героический кеше булды инде. Тоже ауыр тормышы иде. Алар бам тизрәк килгәндер белүемчә, Ну, биме? шулай инде. Заманында. Себергә килделәр инде. Бик ауыр тоже тормышлары булды инде. Менә мин практически до институтка хәтлечә там тордым инде, шунда баракларда тордым инде. Әти менә мунча ясады, шунда җыендык. Все на улице иде. Ну, шунда менә морозлар, не морозлар, менә шулай тордык инде. Вот. Тормышның авырлыкларын күрдегез инде, име? Күрдек, да. Поэтому бик бипле булмады инде мәшә. Вот. И шул әни инде постоянно пример был инде миңа. Постоянно. Ничек торга, ничек эшләргә. Ничек бирешмәскә, менә честный булырга. Ул менә постоянно әйтте, укытты, үз менә пример был инде миңа. И миңа инде бөтен возможность миңа бирде инде. Сез бер генә бала. Бер генә бала, потому что әти рано үлде. Поэтому миңа бирде инде, бөтен возможность миңа бирде инде менә развиваться итәргә. Менә велосипед кирәксә, велосипед менә, хотя акча да булмады. Ул вакытта бит тормыш булай да катлаулы, име? Да. Бөтен нәрсәне Мотоцикл инде менә, китаплар, кайдар барга менә бер дә менә полностью возможность бирде инде. Ләкин Я понимаю, үзеннән алып миңа бирде. үзенең авызыннан исеп дип әйтергә була инде, име? Ләкин бит бер баланы иркәләп бозучылар да җитәрлек, менә сез бозылмагансыз бит әле. Ну, ул минем белән гел менә там спортка да йөрде инде. Музыкальный школга да бирде. Бозылырга бирмәссез, име? Вакыт булмады, да. Там урманга да барды, там полностью. Сезнең тормышыгыз белән яшәде инде, тулысынча. Минем өчен яшәде. Мин караган инде. Урны җәннәттә булсын. Да. Сүзебез дога булып барсын. Татар хатыннар менә шундый инде алар. Безне сөендерерлек эшләрегез алга таба булсын. Рәхмәт, әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Дөньяда мөгъҗиза юк дип раслаучыларга ышанмагыз. Мөгъҗизалар булып тора һәм аларны бүгенге кунагыбыз, дөнья күләм нейрохирург Альберт Акрам улы Суфьянов кебек олы йөрәкле кешеләр тудыра. Менә шул урында бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.